Әгәр минме кичермәдем хыянәтне, тынычлансын диеп йөрәгем, тыный делнең таңы кысын үлеп, япа-ялгыз минме йөрмәдем, минме сыенмадым ялгыз талга, бу ни булды инде дигәндәй, и балкыды гашыйк ялгыз агай, өлешенә көмеш тигәндәй. Күз алдында торды ак каенга, ак канаттай яткан кулларың, әллә аңлап иде, әллә инде аңламыйча авыр сулады. Уйладыммы икән куллары диеп, шундый назлы ике канатны мәңге гафу итмәм дигән идем. Гафу иттем, чөнки яраттым. Хыянәтне кичтем, тик һәр вакыт шул карашны кабат эзләдем. Ишетәсем килде һаман, тик син генә дигән сүзләрен. Очрасачы барыр юлларымда, ераклардан йөгереп килсәче, иңнәремә пар канатын салып, тик син генә, тик син дисәче, иңнәремә пар канатын салып.